Сәлам дуслар. Әйдәгез Гаяз Исхакый турында сөйләшик. Язучы, драматург, публицист һәм сәясәтче, җәмәгать эшлеклесе ул. Исхакый 1878 елның 23 февралендә Чистай өязе Яушырма авылында туа. Мишар нәселеннән була. Гаяз 5 яшендә ук укырга һәм язарга өйрәнә, ә 12 яшендә гарәпчә һәм фарсыча яхшы аңлый. Беренче хикәясе басылып чыккач, 17 яшьлек Гаяз миннән көләләр дип куркып, Казаннан өенә кайтып китә. 200 елдан соң инкыразны ул укытучылар мәктәбендә белем алганда ук яза башлый һәм 25 яшендә каты нерв авыруы белән газаплаганда язып бетерә. Яшәргә азак калмаган дип ул әсәрен тизрәк тәмамларга тырыша. Исхакый төрмәдә утырган. 1906 елда аны Чистай зинданына ябалар, ә бер елдан соң яңа кулга алып Архангелга сөргөнгә җибәрәләр. Польшаның булачак президенты Йозеф Пилсудский Исхакый белән бергә сөргәндә ята. Соңрак татар язучысы Варшавага килгәч, президент аңа ярдәм итә. Идель Урал штаты формалашкан чакта Исхакый милли идарәнең тышкы эшләр министры вазифасын били. Эмиграциядәге Исхакыйны күпләр шәмче дип уйлый. Советлар берлегендә аны Шольц исеме астында фашистлар белән хезмәттәшлек итүдә гаеплиләр, ә Япониядә совет агенты дип допросларга чакыралар. Русиядан киткәч, Исхакый Кытайда, Франциядә, Алманиядә, Польшада, Япониядә һәм Төркиядә эшләргә өлгерә. Соңгы елларын Төркиядә үткәрә һәм 1954 елда Анкарада вафат була. Истанбулда җирләнә.